Безнең арабызда шундый бер фикер йөри. Шәригатьтә, ягъни ислам динендә мөселман хатын-кызы, бигрәк тә инде ул гарәп хатын-кызы булса, элеккеге вакытлардагы мөселман хатын-кызы булса, үзенә ир сайлый алмый дип. Ягъни, беләбез, менә театрлардан да күрәбез, кыз бала ниндидер бер егеткә гашык була, әти-әнисе каршы төшә, көчләп икенче егеткә бирәләр, икенче кешегә кияүгә бирәләр. Ягъни бу инде бөтен безнең гомеребезнең бөтен җиренә үтеп кергән. Һәм хатын-кыз үзенә ир сайлый алмый дигән без фикергә килгәнбез. Ләкин бу дөрес түгел. Бу һич тә дөрес түгел, чөнки хатын-кыз белән ир кешенең хокукы ислам динендә икесенеке дә тигез. Бигрәк тә никах вакытларында. Әгәр дә ир кеше мәсәлән үзенә хатынны сайлап булса, һәм инде билгеле бер хатынга өйләнергә теләк белдерсә, хатын-кыз да риза булып аңа кияүгә барырга тиеш. Ике якның да риза булуы бу никахның төп нигезе. Ике якның берсе генә риза булмаса да, никах теркәлмәгән булып санала. Шуның өчен дә хатын-кызны әтисе дә, әнисе дә, ниндидер туганы да көчләп кемгәдер кияүгә бирә алмый. Һәм гомумән көчләп кияүгә бирә алмый. Кемгә генәдер түгел. Теләмәсә хатын-кыз кияүгә дә чыкмаска мөмкин. Бу аның ирке хокукы. Әмма әлбәттә инде әти-әнине тыңласаң, ул хәерлерәк. Ләкин кай вакытта әти-әниләр дә ялгышалар. Һәм әгәр дә хатын-кыз әти-әнинең сүзен тыңларга теләмәсә, я булмаса үзе теләгән кешегә кияүгә чыгарга теләсә, бу аның хокукы һәм ул моңа хаклы булып санала. Мәҗбүр итү аны көчләү ислам динендә гөнаһ була.